Biz bugün gayle bilen jilekde, koyun jilegi jiyabız. Yanında singlim bilen eni, muzika bilen enim jilek jiya. Koyalar yarakta etdi. Men köpme jilek jidim. 20 minutqa. Moye 20 minut. Nişek jilek var mı? Var. Koya. Wow, bir stakan tuturgansın. Күрсәт әле. Син моны сатырга дип җыям дисең бит инде, әйме? 12 мең. Максат 12 мең. Хәзер тутырам да салам ди. Җиләк эреме? Бар. Җиләк җыйган арада моторлыкка сокланырга да онытмыйбыз. Раз нинди моторлар машкалар. Җиләк быел әшрек, мөгаен яңгыр явып торганга, яңгыр балын жугандыр. Минем савыт белән җиләк яфрагы белән җиләккә бик туры килеп тора. Рәхәт. Менә шын җәй кая ул. Кояш, ширкиләр, балкортлар оча. Тәмле һава, үлән исе. Тәмлеме җиләк? Маны. Әшрәк еме быел? Кысып яс калган. Күпме җыйдың инде? Шетер бабыз кара. Молодец еме син. Молодецме? Айда мастер-класс күрсәт әле җиләк җыю буенча. Ничек итеп җыярга кирәк җиләкне? Сатмыйча? Сатмыйча, аннан соң эреләрен генәме? Эреләре, ниндиләре бар, шуларын, пешкәннәрен. Беренче мастер-класс Язилянең үзенең мастер-классы бар җиләк җыю буенча. Нинди кагыйдәләр бар җиләк җыюның? Кеше булмаган җирдә җыю бу беренче. Сөйләшмичә җыю. Һәм ашамыйчадыр, әйби. Ашамыйча. Син ашыйсыңмы соң? Юк, куйдым. Иң танылган җиләкче менә кайда ул? Менә җиләкне ничек җыярга кирәк? Ятып җыярга кирәк. Во менә җиләк. Көндә бер җиләк. Җыйсаң бөкреңә бөгеп. Бик тәмле була җиләк. Җиләк күп имәтей? Күп җиләк, бик күп. Ничә литр? Җигәүне дә бик күп. Ничә литр җыйдың? Бүген Алланы Әтегенә бергә балалары белән җыя бергә. 7 литр җиләк җыйдым. Уржыма? Ие. Субханалла. Кара мондагы җиләкне, җыеп бетергәсе. Җиләк Җиләк юк диләр. Җиләк җыюның нинди кагыйдәләре бар? Нәрсәләрне нитәргә кирәк? Башына киеп. Басып бирсәң җиләк юк. Менә бай басып йөрсәң җиләк юк.